Чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез һәм зәңгәр экраннар каршына без Шихабиева Дания Нәгыйм кызын дәшеп калабыз. Бойлар собасында яшәүче кадерле әниебез Шихабиева Дания Нәгыйм кызының 8 октябрьдә туган көне 75 яшьлек юбилее дип башлана котлау хаты. Шушы истәлекле көн уңаеннан аңа ихлас, җылы теләкләребезне җиткерәсебез килә дип яза юбилярның балалары. Әниебез узак еллар балалар шәфкать туташы булып намус белән хезмәт куйды. Эшендә, тормышында зур уңышларга, хөрмәткә иреште. Әтиебез Раиф белән бик матур, үрнәк гомер юлы үтәләр. Кадерле әниебез, сине чын күңелебездән юбилеең белән тәбриклибез. Без бүген синең акыллы, төпле киңәшләреңә таянып яши алуыбыз белән бик бәхетле. Син безнең таяныч та, ышаныч та, үзеңә иң күркәм сыйфатларны гына туплагансың. Сабырлыгың, кешелеклелегең белән үрнәк син. Әтиебез белән без балаларыгызны яратып һәм кадерләп үстердегез. Яхшы тәрбия бирдегез, тормыш серләренә өйрәттегез, белем алырга ярдәм иттегез, олы тормыш юлына чыгардыгыз. Олы рәхмәтләребезне кабул итеп ал, кадерле әниебез. Сиңа ныклы сәламәтлек, әти белән тигез, бәхетле гомер, шатлык куанычлы җитеш тормыш телибез. Киләчәктә дә бергә тату булып, бер-беребезнең рәхәтен күреп, әтиебез белән бер-берегезгә терәк кирәк булып яшәргә Ходай насыйп итсен. Без балаларыңның игелеген, оныкларыңның рәхәтен тоеп гомер ит. Һәр көнең матур, тыныч булсын, һәр эшеңдә уңышлар узата барсын. Без сине бик яратабыз. Рәхмәт сиңа булганың өчен, әниебез. Һәр чак шулай шатлык белән яшә, гомерләрнең сиңа олысы. Туган көнгә тирән хөрмәт белән бездән кадерлебез йөрәк җылысы. Һәр чак шулай көләч һәм ягымлы булып, картаймыйча кадерлебез гомер ит. Әтиебез, балаларың, оныкларың белән йөзгә чаклы тормыш сукмакларын бергә үт. Иң изге теләкләр белән сине яратып, тормыш иптәшең әтиебез Раиф, кызларың Гөлнара, Гөлназ, улың Рамил, кияүең Илмир, киленең Ландыш, оныкларың Лилия, Диләрә, Зәринә, Рафаэль, Ландыш һәм кияүең Илдар. Бу теләкләргә кода-кодагыйларың һәм барлык туганнар да кушыла диелә әлеге котлау хатында. Хөрмәтле Дания ханым, чын күңелдән сезне юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Туар һәр көнгә сөенеп, якты хыяллар белән янып, киләчәккә өмет һәм ышаныч белән карап, тормышыгызга шөкер итеп яшәргә язсын. Ә хәзер җырлы бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Шаркышлар сыман кайттык әни, бик сагынып синең яныңа. Рәхмәтләренең шиге булмас төсле, баш иябез синең карашыңда, баш иябез синең каршыңда. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла. Шексіз изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла. Шексіз изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа. Аккош юлы кебек ак булды, язма шашасын, күпме таты саңада изге булды. Ул пак булды, изге булды, ул пак булды. Гомер йомгагыңны сүтсәң әгәр, күпме хәтирәләр ачыла. Шексез изгелекләр, сабырлыклар, барысы сыйган синең җаныңа.
төселе туган йортка хаман нурсызсын намазлыгың әнке жәннәтләргә изге юллар булып сузылсын изге юллар булып сузылсын гомер елгагыңны сүтсәң әгәр күпме хәтирәләр ошыла шиксез изгелекләр сабырлыклар барысы сыйган синең җаныңа гомер елгагыңны сүтсәң әгәр күпме хәтирәләр ошыла шиксез изгелекләр сабырлыклар барысы сыйган синең җаныңа шиксез изгелекләр сабырлыклар барысы сыйган син җаныңа Байлар сабасында яшәүче Дания Нәгыйм кызы Шихабиеваны тагын бер мәртәбә зур юбилее белән тәбриклибез. Алга табада сау-сәламәт булып, балаларыгызга, оныкларыгызга куанып, аларның рәхәтен күреп тигезлектә яшәүегезне телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде сез дә үзегезнең якыннарыгызны Саба дулкыннары телевидениесе аша тәбриклисегез килә икән, рәхим итеп котлауларыгызны юллый аласыз. Бүгенгә инде тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән саубуллашабыз. Ялларны тыныч имин үткәрегез.